Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәрида Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Хатын-кызларны талаучының изенә төштеләр. 5 айлык эзләүләрдән соң җинаятьче тоткарланды. Лисацех юлларын төзекләндерүгә республика бюджетыннан 196 миллион сум акча бүленде. Бирдә ремонт эшләре кайчан башланыр, Гүзәл Шиһапова ачыклады. Хәл катлаулы, әмма өметсез түгел. Бүген Чаллыда социаль-икътисади вазгыять турында сөйләштеләр. Кайсы тармакларда үсеш күзәтелә, кайда киресенчә сүрпәнлек сизелә, саннарны Ләйсән Ханова тыңлады. Өске каттан ташланган тәмәке төпчеге ут чыгарды. 18-11 йорты балконында янгын чыкты. Безнекеләр Мәскәүдә Чаллы илнең башкаласында милли сабан туен оештырды. 5 айлык эзләүләрдән соң полиция хезмәткәрләре ниһаять хатын-кызларга һөҗүм итүчене тоткарлады. Ул 51-нче комплекста яшәүче, бер кайда да эшләмәүче 23 яшьлек ир-егет булып чыкты. Исегезгә төшерәм, февральдә хатын-кызларга 2 тапкыр һөҗүм итү очрагы булды. Җинаятьче пистолетка охшаган предмет белән куркытып, 10 000 сум күләмендә акча урлый. Он признался в совершении. Ул әлеге җинаятләрне кылуын таныды, акчаларын сарыф иттем диде. Хәзерге вакытта ул арест астында. Тоткарланучыга карата талау маддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Аңа 1 миллион сум күләмендә штраф һәм 10 елга ирегеннән мәхрүм итү яный. Һава торышы яхшыру белән юлчылар активлашты. Сөембикә проспектында эшләр 2 сменада алып барыла. Юлны капиталь төзекләндерүгә 660 миллион сум акча бүленде. Узган атнадагы өзлексез яңгырлар комачаулады, әмма графикны бузмадык ди төзүчеләр. Бүгенгедәй кояшлы һава торышы юлчылар өчен хәзер көтеп алынган бүләккә тиң. Узган атнадагы өзлексез яңгырлар төзекләндерү барышына тәэсир итми калмады. Комдорстрой эшчеләре участокларда тиешледән узаграк эшләде. Хәзер инде без юлның түбән катлавын эшләп бетереп киләбез. Тагын берничә көннән Билеев урамының яшьлеккә таба өске катламны салуга керешәчәкбез. Эшләр 2 сменада оештырылды. Төнлә нигездә счетларда эшлибез. Бу көндез хәрәкәт күп вакытта бөкеләр булдырмау өчен шулай уйланылган. Сөембикә проспектында ремонт барышы турында бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә дә сүз булды. Башкарма комитет җитәкчесе әйтүенчә, графиктан соңга калу булырга тиеш түгел. Дорожные работы на Югом Барше у нас ведутся по 3 направлениям. Первое — это ремонт проспекта Сөембике, 650 миллионов рублей. Основные работы ведутся сейчас уже... Мы в графике идем? Мы идем в графике. Дождь помешал, но мы от графика не отстали. Сейчас идет за строителями, уже идет благоустройство. Горжелинхоз работает. Бүген Комдорстрой эшләре Татарстан урамыннан автозавод проспектына кадәр участокта эшли. Проспектта төзекләндерү 30 августка төгәлләнергә тиеш. Ләйсән Ханова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Ниһаять, Лисацех юлларында төзекләндерә башлыйлар. Сәнәгать оешмалары урнашкан җиргә бару юлларын ремонтлау өчен республика бюджетыннан 196 миллион сум акча бүленде. План буенча Лисацехта инде төзекләндерү башланырга тиеш. Әмма бирегә юлчылар әле һаман да килмәгән. Борчылар өчен урын бармы? Хәбәрчебез ачыклады. Вывезли, и как бы все. И после этого больше никаких движений, никаких действий больше я не видел. Алексей Чурбанов көн сайын шыкырлы юллар аша Лисацехка эшкә килә. Елына 2 тапкыр машина ремонтларга туры килә ди. Бер 10 көнлек биредә юлчылар эшли башлаганын күреп сөендем ди шәһәрдәшебез. Әмма алар да инде бер атналап күренми башлаган. По этой дороге я уже 12 лет езжу. Бу ел буенча мин инде 12 ел йөрим. Ел сайын начарая бара. Озаграк ясасаларда сүзем юк, әмма сыйфатлы булсын иде. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә белдерүләре буенча мәйданда геодезистлар эшли башлаган. Юл кырыйларын төзекләндерүгә әзерлиләр, агач куаклар үләннәрдән арындыралар. Сәнәгать оешмалары урнашкан зоналардагы юлларны төзекләндерү программасы буенча алынган акчага юл 1 ай эчендә әзер булырга тиеш дип белдерде башкарма комитет җитәкчесе. По срокам где-то сентябрь. Никаких сентябрей. Значит, в августе месяце работу надо завершить. Разгарыч, видимо, неправильно задачи ставите. Лисацехка йөрүчеләр юлларны никадәр тизрәк ясыйлар, шул кадәр яхшырак ди. Моны тотын саларлар тиз бетерергә тиешләр. Моны уйлаганда мин ишеттем, бу яктан ачалар, теге яктан ябырга дип ана теге перекресткадан. А через 5 ятыга җибәрергә уйлыйлар. Посмотрите, сейчас машины проезжают. Юлларга карагыз, биредә йөреп булмый бит. Менә мин машинага 2 тонна йөк салып барам. Бу шыкырлы юлларда машина ватылып та калырга мөмкин.
Бүгін төштән соң юлчылар эшли башламаган иде әле. Шәһәрдәшләр Камдарстрой хезмәткәрләре ремонтка вакытында керешмәсә, һава торышы бозылыр дип борчыла. Биредә берничә бакчачылык ширкәте урнашкан. Бакчачылар да төзек юлларны зарыгып көтә. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Хәл катлаулы, ләкин өметсез түгел. Бүген җитәкчеләрнең эшлекле душанбе киңәшмәсендә Чаллыдагы социаль-икътисади вазгыять турында сөйләштеләр. Беренче ярты еллык нәтиҗәләргә караганда, төзелеш тармагында автомобильләр ясап чыгару, аларны сату базарында үсеш киме күзәтелә. Шәһәрдәшләрнең хезмәт хаклары да азайган. Ә менә азык-төлек һәм целлюлоза сәнәгатендә киресенчә алга килеш сизелә. Теманы хәбәрчебез Лейсан Ханова дәвам итә. Республикада җитештерү 10%-ка кимесе, шәһәрдә бусан 30%-ны тәшкил итә. Чаллы икътисады КАМАЗга бәйле автогигантта исә узган ел 19 мең машина ясап чыгарылса, бу ел бусан 2 тапкыр диярлек азрак. Җитештерү белән бер рәттән шәһәрдәшләрнең хезмәт хаклары да кими. Товар һәм хезмәт күрсәтү бәяләренә индексация дәрәҗәсен исәпкә алганда, реаль хезмәт хакының 6%-ка кимүе күзәтелә. Төрле тармакларда акча күләме төрлечә. Тутырыклылыкны эшсезлек дәрәҗәсе дә билгеле. Бүгенге көндә исә Чаллыда барлыгы 3000-гә якын эшсез теркәлгән һәм 24 мең шәһәрдәш тулы булмаган эш атнасында хезмәт куярга мәҗбүр. Федераль бюджеттан КАМАЗда җәмәгать эшләрен оештыруга 900 миллион сум акча бүлеп бирелде. Бу исә 23 меңнән артык кешене вакытлыча эш урыннары белән тәэмин итәргә мөмкинлек бирде. 15 июльдә Татарстан хөкүмәте белән моны шәһәрләрне үстерү фонды арасында генераль килешү төзелде. Бу шәһәрдә икътисади хәлне яхшырту юнәлешендәге чараларның берсе. Надеемся, что ситуация... Без Россиядә автомобиль базарында хәлләр яхшыруга өметләнәбез. Дөрес фаразлар төрлечә, әмма безгә бүген яшәргә һәм эшләргә кирәк. Россия, Татарстан һәм муниципаль берәмлек тарафыннан булган кризиска каршы чаралар алга таба да дәвам итәчәк. Төзелеш тармагында да сүлпәнлек сизелә. Әлегә нибары 100 мең квадрат метрдан артык торак төзеп тапшырылган. Ә ел ахырына бусан 340 мең квадрат метрны тәшкил итәргә тиеш. Лейсан Ханова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Чаллы республикада физик зотлар кеременә салым тиешле күләмдә җыелмаган бердән-бер шәһәр. Ел башыннан шәһәр бюджетына 4 миллиард сумнан артык акча кергән. Аның 2 миллиард сумга якыны үз керем. Тик табыш буенча план нибары 95%-ка үтәлгән. Сәбәбе физик зотлар кеременә салымның аз җыелуы. Бу исә казнадагы төп табыш чыганагы булып тора. У нас резервы там есть. Безнең резервлар бар, җир буенча да, милек буенча да. Башка салымнан булмаган керемнәрне дә әйтергә мөмкин. 9 айлык нәтиҗәләр буенча безнең күрсәткечләребез яхшырырга тиеш. Хәзер рекламага бүленәбез, безнең белән бергә калыгыз. Өске каттан ташланган тәмәке төпчеге ут чыгарды. 18-11 йорты балконында янгын чыкты. Безнекеләр Мәскәүдә Чаллы илнең башкаласында милли сабан туен оештырды. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. В торговой сети Селдом дерзкая летняя распродажа мебели и товаров для дома. Только до 3 августа по дерзкие низкие цены. Меховая распродажа. Только 5 дней в магазине «Арас». Шикарные меховые кожаные изделия по невероятно низким ценам. Набережные Челны, ТЦ Палитра, 3-й этаж. Зоомагазин «Аквадом». Все для создания экологически чистых аквариумов. Огромный выбор и выгодные цены. Принимаем заказы по интернет-каталогу на нашем сайте aquadom16.ru. Бесплатная доставка товара. «Аквадом». Все для ваших питомцев. Профессионально, выгодно, удобно. ТЦ Камила 4305 и ТЦ Чулман 3906А. Когда я вырасту, я буду строить огромные машины, как папа, потому что дедушка говорит, что только вместе мы сила, мы и наша земля. Как изменить мир?
Мы вместе делаем это каждый день. Ради будущего наших детей. Ради нашей счастливой жизни. Просто посмотри вокруг. Это наш Татарстан. Мы сделали это вместе. Каждая маленькая победа – это шаг к большому успеху. Шагая вместе, мы и наша республика становимся первыми. Первыми во всем. Мы можем. Мы вместе. Эфирда яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Гает бәйрәмендә Идел буе федераль округының киләчәген билгеләделәр. Ялларда шәһәрдә зур масштаблы киңәшмә узды. Биредә округта газ мотор ягулык базарын үстерү хакында сөйләштеләр. Очрашуда республика лидеры Рөстәм Миңнеханов, Россиянең сәнәгать һәм сәүдә, энергетика, транспорт министрлары, Россия президентының Идел буе округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Михаил Бабич һәм күрше Удмуртия, Башкортстан, Чувашия төбәкләре җитәкчеләре катнашты. Табигый ягулыкны актуальләштерү нәрсәдән башланачак, хәбәрчебез дәвам итә. Очрашуның нәкъ менә Идел буе федераль округында узуы очраклы түгел. Агымдагы елда Россия бюджетында табигый ягулык базарын үстерүгә 3 миллиард сум акча каралды. Шуның 60 миллионын Идел буе федераль округына бирделәр. Бу акчага коммуналь транспорт, төзелеш һәм авыл хуҗалыгы өлкәсендә газ белән эшләүче 500 берәмлектән артык техника алынды. Приволжский федеральный округ на сегодня является... Идел буе округы буяктан лидер, биредә газ ягулыгын куллану сорауларына битараф түгелләр, һәрчәк инициатива күрсәтәләр. Бу сорауны без әле 2 еллап кына карыйбыз, әмма җитди үзгәрешләр сизелә инде. Табигый газ беренчедән арзан булса, икенчедән экологиягә азрак зыян сала. Шуңа күрә хәзер республика алдында сыйкландырылган газ җитештерү заводы төзү максаты тора. Әлеге завод Газпром оешмасы тарафыннан Теләчедә төзелә. Создаем условия и гарантируем потребление. Без шартлар тудырабыз, чөнки әлеге газны куллана алу мөмкинлекләре булырга тиеш. Техник һәм икътисади нигез бар инде, сыйкландырылган газ ул тагы да яңа мөмкинлекләр. Зур баллоннар югары басым аркасында газны куллану читен, ә менә сыйкландырылган газның уңайлыклары күп. Моннан тыш 2020 елга кадәр республикада газ ягулыгы станциялары артачак. 5 елдан соң Татарстанда аларның саны 250 булырга тиеш. Мондый станциялар Чаллы, Магнитогорский һәм федераль М7 трассасында да барлыкка киләчәк. Россиянең сәнәгать һәм сәүдә министры Денис Мантуров белдерүенчә, ил алдында табигый ягулык куллануны арттыру һәм халык арасында популярлаштыру бурычы куелган. Шуңа күрә киләсе елларда да бюджеттан бүленәчәк акчалар күләме кимрәк булмаячак. Өстәвенә субсидиялар муниципалитетларга гына түгел, оешмаларга да бирелергә мөмкин. Непосредственно субъектам. Либо будем предоставлять Субсидия субъектларга яки автотранспорт җитештерүчеләренә ташлама рәвешендә биреләчәк. Бу оешмаларга кулланучыларны арттырырга булышачак. Элек мондый мөмкинлек бары тик муниципалитетларга гына бирелсә, хәзер шәхси оешмаларга да ярдәм итәчәкбез. Вот здесь особенность еще. Вот видите, вот стоят баллоны под сжиженный газ. И обеспечивается пробег здесь не менее 700 километров. Киңәшмәдә төрле өлкәләрдә газ белән эшләүче техника җитештерүгә өстенлек бирү бурычы куелды. Мисал өчен шәһәрдәге КАМАЗ заводы да бу өлкәдә зур эш алып бара. Бирдә газ ягулыгында эшләүче двигательле автомобильләр җитештерәләр. Мондый техника кыйммәтрәк булса да, чыгымнарны тиз каплый дип белгечләр. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Сүндерелмәгән тәмәге төпчеге янгын чыгуга сәбәпче булды. Кичә төнлә 18:11 йортының ачык балконына ут каба. Ярты ел эчендә бу шундый 4нче очрак дип белгечләр. 18:11 йорты яшәүчеләренең күбесе янгын турында белми дә кала. Утны тиз арада сүндереп өлгерәләр. Фатир хуҗалары бу вакытта авылда була. Бәхетсез очрак хакында янгын сүндерүчеләргә күршеләр хәбәр итә. Соседка выбежала. Күрше хатыны йөгереп чыкты да янгын сүндерүчеләр эвакуацияләнергә куша дип әйтте. Инде бераз соңрак янгынны сүндерделәр дип әйттеләр. Балкон ачык, тәрәзәләр куелмаган, ярый әле фатир тәрәзәләре япкан идек ди фатир хуҗалары. Киресе булса ут ишкә дә үтеп керер иде. Фатирда яшәүчеләр балконны чистарта, комментарий бирүдән баш тарттылар. Чатнаган пыяла эрегән пластик стеналар чыгым 5000 сумны тәшкил итте. Хәзер кичекмәстән балконга тәрәзәләр куячакбыз ди алар. Сүндерелмәгән төпчек балкондагы китап дәфтәрләргә төшкән.
Я живу на 6-м этаже, постоянно вот с этих вот с балконных рам выбрасываю окурки. Постоянно. Һәр вакытта киткәндә обязательно бөтен тәрәзәләрне ябып китәм, особенно на балконда. Убирает уборщица, все выметит, все чистенько. На следующее утро, если посмотреть, вот здесь прям вещественное доказательство, полно от окурков. Эскамияда отырған вақытта тәмәкі төпшігі бош қада түшті инде дейп иске ола Любовь Александровна. Ондайларға рәхәтләнеп штраф соларға айды дейп пенсионерлар. Тик ондай закон юк. Бу очракта да гаепләнүче табылса да бер нинди җаваплылык та каралмаган. Солынган зыян күләме 250 мең сумнан арткан очракта гына җинаять эше кузгатыла. Шуңа күрә гади саклану чараларын күрергә киңәш итә белгечләр. Oyunda görünebilir. Просит вас при. Үзегезнең фатирларыгыздан киткәндә форточкаларны, балкон тәрәзәләрен яхшылап ябарга кирәк. Урамда кызу булса да шулай эшләргә. Әгәр инде балкон тәрәзәсез ачык булса, анда бер нинди макулатура һәм башка яна торган әйберләр сакламаска киңәш итәләр. Фәрида Сабирҗанова, Андрей Рачеев, Чаллы ТВ, яңалыклар. Чаллы яман шиш белән авыручылар саны буенча Россиядә беренче урында. Шәһәрдәшебез Гүзәл Исламовага да әлеге диагнозны куялар. Инде берничә ай хатын-кыз чит илдә дәвалау курсы үтә. Курс бик кыйммәтле. Гүзәлгә ярдәм итү максатыннан гаилә дуслары хәйрия концерты оештырды. Якын дустында яманшыш авыруы булуын белгәч үк Мирослава ярдәм итәргә алына. Ул рактан дәваланып булачагына чын күңелдән ышана. Ярты ел элек Гүзәлгә әлеге куркыныч диагнозны куялар. Шул көннән бирле шәһәрдәшнең 11 дусты ярдәм итү чараларын эзли башлый. Хәйрия концерты шуларның берсе. Сейчас состояние стабильное. Хәзер Гүзәлнең хәле тотрыклы, әмма тән температурасының югары булуы дәвалануны дәвам итәргә ирек бирми. Тиздән дустыбыз безнең белән бергә булыр дип ышанабыз. Әлеге кичә яман шиштән интегүчеләр өчен көрәшергә этәргеч булуын телибез. Гүзәл ике бала әнисе хәзерге вакытта ул ире белән Германиядә дәвалана. Концертта һәрбер чыгыш ясаучы Гүзәлне сәламәтләндерүгә үзеннән дә өлеш кертүен тойды. Сегодня вот мы не... Без әлеге кичәдә катнашмый булдыра алмадык. Укучыларым белән бергә берничә җыр башкардык. Гүзәл Исламова 2 операция кичерде, аларын түләүгә гаилә автомобилен саткан. Сентябрьдә Гүзәлгә тагын бер операция ясарга тиешләр, аның бәясе 250 мең сум. Хәйрия концертында әлеге сумманың яртысы диярлек җыелды. Айгөл Юнусова, Ксения Антонова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Москва Сабан туе төрле милләт вәкилләрен бергә җыйды. Ул гадәттәгечә Коломенская паркында үтте. Бәйрәмне оештыруда шәһәрдәшләребез дә катнашты. Кунаклар өчен Сабан туе авылы әзерләнгән иде. Бирдә үк 19-20 гасырлардагы татар өен күрергә мөмкин булды. Милли уеннар, заманча бәйгеләр оештырылды. Күренекле артистлар үзләренең җыр-моңнарын бүләк итте. Сабан туенда Татарстаннан зур делегация катнашты. Вы видите, сколько людей. Он многонациональный. Бирге күпме кеше килде, күрәсез, ул күп милләтле бәйрәм. Биредә татарлар гына түгел, руслар да, чуашлар да бергә җыелды. Алар милли ризыкларыбыздан авыз итте, матур көйләр тыңлады. Мәскәү Сабан туе турында тулы репортажны Чаллы ТВ телеканалында күрә алачаксыз. Ул 27 июльдә 18 сәгать 50 минутта эфирга чыга. Безнең яңалыклардан ТВ Чаллы рәсми төркемендә карагыз. Шулай ук көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14 һәм 16 сәгатьләрдә Чаллы ТВ Центр каналында көн яңалыклары эфирга чыга. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Бүгенгә менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.